Барызга да хәерле кичләр теләп, җомга көн чыгарышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Безгә килгән котлау хатлары белән танышабыз. Кукмара районы Өлге авылында яшәүче хөрмәтле кодагыебыз Низамиева Асия Халил кызына 12 гыйнварда 55 яшь тула дип башлана беренче хатыбыз. Улы йөрәкле, киң күңелле Асия кодагыебыз. Котлыйбыз сине гомер бәйрәмең, олы юбилеең белән. Гомерең озын, саулыгың нык, тормышың мул, бәрәкәтле булсын. Сабыр холыклы, ярдәмчел, кадерледән кадерле син. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Алдагы елларда да күңел тынычлыгында кодагыбыз Илгиз белән пар канатлы булып, тигезлектә, иман байлыгында кайгы хәсрәт күрмичә, шатлыкларга төренеп яшәргә язсын. Алга табада барыбызны да сөендереп, балаларыңның һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, аларның игелекләрен күреп, авырлыкларга бирешмичә яшә дә яшә әле. Котлыйбыз кодагый туган көнең белән, шатлык белән үтсен һәр көнең. Корышныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең. Уют авылында яшәүче кодагыең Фәнил Фирдәвес, кодачан Гөлназ, котлауларга кода Илгиз, ул киленнәрең Илшат Гөлия, Илфар Гөлия һәм оныкларың да кушыла дип тәмамланды котлау хаты. Кукмара районы Өлге авылында яшәүче Низамиева Асия Халил кызын 55 яшьлек күркәм юбилее белән без дә котлыйбыз. Якыннарыгыз янәшәсендә сәламәтлек белән бәхетле булып яшәргә язсын сезгә.
Тапшыруыбызны алга таба дәвам итеп, киләсе котлау хаты белән танышабыз. Шушы искиткеч сихри кышның кичендә без кар бөртекләре иермәсе сыман авылыбызның урта бер җирендәрәк урнашкан, безнең өчен иң якын, иң изге, иң җылы урынна туып үскән нигезебезгә очып кайттык. Бүген 10 гыйнвар көне барыбыз өчен дә якты, илаһи зур бәйрәм. Сатыш авылында туып үскән, Байлар Сабасы авылында гомер кичергән, кадерледән кадерле әниебез, бердән-беребез, күз нурыбыз, Гарипова Флора Исмәгыйль кызының гомер бәйрәме 60 яшьлек юбилее. Безнең әниебез Исмәгыйль белән Мәгъфүрә Габдрахмановлар гаиләсендә беренче бала булып дөньяга килә. Соңрак гомерләре буе хөрмәт итеп, апа дип дәшүче сеңлесе Рузалия, энеләре Рафаэль белән Ринат туа. Өлкән бала булу кичкенәдән алып хәзерге вакытка кадәр әниебезгә зур җаваплылык йөкләгән. Ул әти-әнисенең уң кулы, таянычы, ярдәмчесе, сеңел энеләренең яклаучы, саклаучы фәрештәсе була. Таң калабыз синең батырлыкка, сокланабыз синең сабырлыкка, йөзләреңә чыгармыйча хәсрәт төсен, үстердең син безне ялгызлыкта. Үстердең. Чын мәгънәсендә кеше итеп тәрбияләдең әни. Сүз белән генә түгел, гомерең буе безгә үрнәк булып һәм юл күрсәтеп бардың. Кичкенәдән син безнең күңелләребездә мөстәкыйльлек, максатчанлык, итәгатьлелек, тыйнаклылык, сабырлык, ярдәмчеллек, эш сөючәнлек кебек асыл сыйфатларны үстердең. Синең безгә карата ышанычың шул хәтле зур, хәтта үзебезгә ышанмаган чакларда да син безгә ышандың. Безнең сөенечләребезгә, безгә караганда да күбрәк шатланасың. Балаларың дигәндә утка да, суга да кирергә әзер кеше бит син. Ни генә булмасын, гел ярдәмгә киләсең. Әнкәй, бәгырем, синең йомшак куллар назласа да иркә итмәде. Без үскәндә кыенлыклар күрсәң, шатлыклар да читләп үтмәде. Гомер көзендә синең безнең күңелләрдә үстергән матур гөлләр чәчәк атып, җимешләрен бирә башладылар. Синең тырышларың юкка гына китмәгән дип саныйбыз, әнием. Иркәләп, җил яңгырдан саклап үстергән ике кызың да бу тормышта үз көчебез һәм синең дугаларың белән үз юлларын таптылар. Һәм син өйрәткәнчә намус белән кешелеккә хезмәт итәбез. Үз һөнәребез итеп, әтиебез васыят итеп калдырган табиб һөнәрен сайладык. Алдагы көннәребездә дә йөзеңә кызыллык китермәбез диеп ышандырып калабыз. Балаң өчен горурлыгың еш чагыла әле дә күзеңдә. Озак еллар сүрелмәсен иде тормыш матурлыгы йөзеңдә. Кадерле әниебез, бүген синең олуг бәйрәмең белән тәбрик итеп, барысы өчен дә бик зур рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Син булганда гына без бик бәхетле. Син булганга гына дөньябыз да түгәрәк. Алдагы көннәреңдә Ходай Тәгалә сине саулык, сәламәтлегеннән аермасын. Күңел тынычлыгы, кайгы-хәсрәт күрмичә яшәүеңне телибез. Без сиңа, син безгә таяныч булып, һәр туган таңга сөенеп, кадер-хөрмәттә озын-озак гомер кичерергә насыйп булсын сиңа, әниебез. Һәм шуны онытма, сиңа ничә генә яшь булмасын, син безнең өчен һәр вакыт күз явын алырлык чибәр, акыллы, зирәк, тырыш, алтын чәчле, йомшак куллы, яшел күзле патшабикә булып каласың. Кыяр җылысына җыелгандай, сыенабыз әни яныңа. Тормыш ямен, матурлыгын тыеп, яшә әни, яшә тагында. Иң изге теләкләр белән яраткан кызларым Ризалә белән Гөлнара, кияүләрең Илсур һәм Ирек, кода-кодагыйларың һәм барлык туганнарың дип тәмамланды котлау хаты. Гарипова Флора Исмәгыйль кызын гомер бәйрәме белән ихлас күңелдән без дә котлыйбыз. Балаларыгыз сезне гомер буе менә шулай яратып, хөрмәтләп һәм игелекләре белән сөендереп яшәсен. Иң бәхетле әни булып гомер итәргә сезгә
насип болсын. Исән сау болығыз. Uyulanasındır indi, Barışılasındır indi sin, Uvanasındır indi. Ezdeyip şatlandın da sin, Ezdeyip sağışlandın, Bettin gümürüne eni, Sin bizge bağışladın. Ezdeyip şatlandın da sin, Ezdeyip sağışlandın, Ettin gümürüne eni, Sin bizge bağışladın. İkiyesindir indi sin, İyanasındır indi. Tünlerinde bizne uyla, Uyanasındır indi. Sin yıldızlarının yaktısı, Güllerinin hoş islesi. Eyveden iler kübüle Yokşul sinen tüsülüsü. Sin yıldızlarının yaktısı, Güllerinin hoş islesi. Heybeten iler küpüle Yokşul sinen tüsülüsü. Bizge sizdirmişegine Yılap olasın indi. Gitken sayın bizge bəxit, Yurap olasın indi. Az indi o senizina, Rəhmətlere itügine. Sin bitene bizning işin, Birgine birovgine. Ezdeyip şatlandın nasin, Ezdeyip sağışlandın, Ettin gümürüne eni, Sin bizge bağışladın. Az indi o senizina, Rəhmətlere itügine. Sin bitene bizning işin, Birgine birovgine. Sin bitene bizning işin, Birgine birovgine. Sin bitene bizning işin, Birgine birovgine. Тапшырыбызга келе бирешкән киләсе котлау хатындагы матур теләкләрне, ихлас котлауларны Туктар якларына юллыйбыз. 11 гыйнвар көнне безнең өчен бик кадерле булган кешебез, Туктар авылында яшәүче
Зиннатуллина Әлфиянең туган көне 70 яшьлек юбилее. Кадерле әниебез, сине чын күңелдән гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Сиңа озын гомер, нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы телибез. Әниебез 1950 елның 11 гыйнварында Ганиев Коттус белән Ганиева Закира гаиләсендә беренче бала булып дөньяга аваз сала. Гаиләдә алар 3 кыз, 1 малай үсәләр. Башлангыч белемне Мәртин авылында, урта белемне Саба мәктәбендә алалар. 16 яшь тулгач әниебез Казанга чыгып китә. Әтиебез белән алар бала чактан ук таныш булалар. Бергә уйнап, бер мәктәпкә йөреп үсәләр. Казанга чыгып китү дә әтиебезнең армия сафларына хезмәт итәргә баруда аларның тормыш юлларын аермый. Әтиебез 2 ел хезмәт иткәннән соң кайтып әниебезгә тәкъдим ясый һәм алар яңа гаилә корырга чит җирләргә китәләр. Хезмәт итә торган җире Польшада урнашкан булу сәбәпле беренче еллары шунда уза. Беренче көтеп алган балалары Алсу кызлары туа. Әлбәттә, чит илдә, чит кешеләр арасында әниебезгә җиңел булмаган. Әтиебез гел командировкаларга очкан, балаларны карап үстерү, үй җитешлеген карау әни җилкәсендә булган. Тормышларының күп вакыты аерым булса да, алар бер-берсенә булган мәхәббәт һәм хөрмәт хисен саклап яши белгәннәр. 2 елдан Южно-Уральск шәһәренә күчкәч, икенче балалары, уллары Азат туган. Бу шәһәрдә дә озак тормыйча алар Казакстан Республикасының Костанай шәһәренә килеп урнашканнар. Монда инде алар озакка төпләнәләр. 39 яшендә әниебез 3нче баланы, кызлары Дәринәне алып кайта. Әниебез һөнәрләргә бик бай. Яшь чагында ул маляр да, троллейбус йөртүчесе дә була, балалар бакчасында тәрбияче ярдәмчесе булып та эшли, авылга кайтып, фельдшер ярдәмчесе бурычларын да башкара. Бик күп мохтаҗлыклар, авырлыклар күрсәләр дә, чит җирләрдә сагыну хисләре кичерсәләр дә, әти-әниебез без балалары өчен бар көчләрен куеп, тәрбияләп үстерәләр. Бер кайчан бер нәрсә жәлләмичә, үзләрен аямыйча, бөтен күңелләре белән үзләрен безгә, балаларына багышлыйлар. Шундый изге җанлы, чиста күңелле булган өчен әниебезгә Ходай Тәгалә картаймыш көннәрендә бәхетле көннәр насыйп итә. 28 ел чит илләрдә йөргәннән соң алар туган якларына, туган авыллары Туктарга, Дәү әниебез янына кайтып төпләнәләр. 20 ел Дәү әниебез белән бергә яшәп, 83 яшендә аны кадерләп бакыйлыкка озаталар. Хәзерге вакытта әниебезнең 3 баласы да тормышта үз юлларын табып, гаилә корып, инде үз балаларын үстереп, бәхетле гомер кичерәләр. Аллага шөкер, әти-әниебез бик бай кешеләр. Һәр балаларының 2шәр бала, 6 малай онык белән бүләкләгән аларны Ходай Тәгалә. Әниебез исә әтиебез белән бергә инде 47 ел кадерле, хөрмәтле, бәхетле хатын-кыз булып яши. Алдагы елларда да без әниебезгә бәхетле, тыныч, тигез картлыкта балаларының, оныкларының һәм Алла буйырса, оныкчыкларының куанычын, игелеген, мәрхәмәтен күреп, яшәргә язсын иде дип теләп калабыз. Ходай Тәгалә әти-әниебезгә саулык, сәламәтлек, имин көннәр, иман ныклыгы насыйп итсен. Кайгы-хәсрәт гаиләләребезнең ишекләрен шаккамасын. Тагын озын-озак еллар безне сөендереп, парлашып, гөрләшеп яшәгез, кадерлеләребез. Без сезне бик-бик яратабыз. Безнең күңел һәр чак сиңа тели иң изге теләк. Җир йөзендә синнән башка бер кем юк кадерлерәк. Әни, чәчең ап-ак булып, карашларың таң нуры. Син бит әни безнең өчен бәхетләрнең иң зуры. Таң җилләре һәрбер иртә саен безнең сәламнәрне китерсен. Күңелеңә яшәү дәрте бирсен, күзеңдәге яшьне киптерсен.
Оппак карлар кебек ак бәхетләр. Телибез сиңа, әниебез, 100 яшыңны да әле бергәләшеп үткәрергә язсын Ходаем дибез. Иң изге теләкләр белән олы кызың Алсу, киявең Ленар, улың Азат, киленең Света, кызың Дәринә, киявең Руслан. Оныкларың Альберт, Альмир, Данил, Марат, Нариман, Әмирхан. Бу котлауларга әтиебез Ринат, барлык туганнарың һәм якыннарың да кушыла дип тәмамлана котлау хатын. Туктар авылында яшәүче Зиннатуллина Әлфия апа, 70 яшьлегегез белән без дә сезне котлыйбыз. Гаилә тигезлегендә, балалар игелегендә, төп йортта балаларыгызны каршылап, бәхетле парлар булып яшәргә язсын сезгә. Авыртмагыз, сау, сәламәт булыгыз.
Ышта сыйпый чечлеремнен, тәнемнең йомшак куллары. Бүгенгә җырлы бүләк тапшыруын тәмамлыйбыз. Барлык туган көн ияләрен тагын бер кат ихлас күңелдән котлыйбыз. Һәр көнне шатланып, сөенеп каршы алырга һәм бәхеттә яшәргә насыйп булсын сезгә. Сездән килер көндә дә матур эчтәлекле котлау хатлары көтеп калабыз. Бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Сау булыгыз!